Татлының да татлысы булган төш керде аңа. Имеш, таң вакыты. Зур булмаган кәҗә көтүе биек-биек таулар, дәү-дәү ташлар арасында йөри икән. Кәҗәләр арасында аның әнкәсе дә бар. Ягымлы күзләреннән, озын кара мөгезләреннән һәм кояшлы көндә үзеннән бер өздексез көмеш нурлар балкытып торган зифа гәүдәсеннән таныды аны Микәй. Ул кыя читендәге олы бер таш өстенә менеп баскан да, ерак-еракларга, офык читендәге мәхәббәт ак тауларга карап тора. Шунда алгы аяклары белән ташны тырнап торган әниләре бәтиләрен үз янына чакырды. Микәй туган инесе белән икәү дөньяларын онытып, таштан ташларга сикереп, куышлы уйнап йөри иде. Чакырганны күреп, алар шундук уеннарын ташлап, әнкәләре янына тымырлып килделәр. Һәм әнкәләренә охшарга тырышып, аның белән янәшәгә, кыя читенә килеп бастылар. Мә дип дәште әнкәләре тыныч кына. Каршыдагы үзәнлек ар ягындагы ак калкулыкны күрәсезме? Мия дип бер-берсен бүлдереп җавап кайтарды бәтиләр. Күрәбез, күрәбез. Шул ак калкулыкның да аргы ягында ап-ак болытларга ашкан ак кыялар бар. Ә ул ап-ак болытларга җиткән ак кыяларда ни бар? Бәхет, бәтиләрем, бәхет. Бәхет ул ни була, әнкәбез? Ул тынычлык һәм ирек дигән сүз. Әнә ул ак кыяларда сезнең бәхеткә һич кем кул сузмас, бәтиләрем. Шунда гына сез рәхәтләнеп иректә йөри алырсыз. Монда да бик тыныч, иркен иш, әнкәбез. Тыныч иде. Нигә иде? Кеше эзләре, бәтиләрем. Кеше эзләре күренә бу кыяда. Ә кеше ул нинди була? Кешеме? Ул ике аяклы, бәтиләрем, һәм мең мәкергә ия. Аю бүредән качып була, ә кешедән качу кыен, бәтиләрем. Әнкәбез, әнкәбез, ул ап-ак болытларга ашкан ак кыяларда юкмы кеше? Нәкъ шул чакны төшнең иң киеренке җирендә генә Микәй ниндидер шартлау авазыннан сискәнеп уянып китте. Шартлау авазы тагы ишетелде. Капылт кына тирә-ягына карангалап алгач, үзенең кайда булуын һәм нинди язмыш белән монда килеп чыгуын хәтерләде кәҗәбәтие. Ә тирә-юн яңадан тынып калган. Һич кем күренми, шылт иткән аваз ишетелми. Төш инде өзелгән. Яңадан ялганырмы ул? Нигә нәкъ менә бүген кирде соң әле бу төш? Нигә кичәге явыз бүре түгел, ә әнкәсенең кешеләр турында сөйләгәннәре кирде? Кешеләрнең аңа нинди явызлык кылганнары бар? Юк. Кешеләр турында Микәй начар уйлый алмый. Үзелеп калган төшнең дәвамын хәтерләргә, барларга киреште ул. Әнкәләренең иркә карашыннан канатланып, алар туганы белән таштан ташка сикергәли уйный башлаган иде. Шунда янәшәдә генә нидер кыштырдап куйды, һәм алар аны-моны уйлап тормыйча бер-бер артлы әнкәләренә табан ыргылдылар. Туган инесе алдан сикерде, ә Микәй сикергән җиреннән һавада эленеп калды. Күпме талпынып, тыпырчынып та чыга алмады ул үзен уратып алган җәтмәдән. Җәтмәгә эләккәч тә, әле озак кына кыядагы таштан ташка сикерә-сикерә ераклашып баручы әнкәсен һәм туганын күзәтте ул. Кәҗә төркеменнән биразга калыша төшеп туктадылар алар. Һәм Микәй калган якка бер тын кайрылып карап та тордылар әле. Әнкәсенең моңсу итеп, кабат-кабат үрсәләнеп кычкырганы әлдә булса аның колак төбендә яңгырап тора. Юк. Явыз түгел кешеләр. Алар аны үзен тоткын иткән җәтмәдән чыгардылар. Сукмый, какмый өйләренә алып кайттылар да, ерак юлга узаттылар. Явыз түгел кешеләр.
Алар аны ошатты, эчертте, жылы урында тотты, рәнҗетмәде, үз итте, кадерләде. Ничек итеп кешеләр турында начар уйлый алсын соң ул? Әнкәсенең кешеләргә булган үпкәсе сирен күпме генә ачыкларга тырышмасын, Микәй аңлый алмады. Үзенең ак кыялар иленнән еракта бер ялгызы көн күрүенә кешеләр сәбәпче дигән уйны мөгез очларына да китереп карамады. Менә кайтып кына җитсен. Әнкәсе белән туганын ул шундый шатландырыр. Үзенең соры йырткычтан ничек итеп качып кутылуын сөйләр һәм әлбәттә кешеләр турында сөйләр. Ул бит аларны бик якыннан белә хәзер. Бөтен кәҗәләрдән дә яхшырак белә. Кешеләрнең яхшылыгын, игелеклелеген бәйнә-бәйнә сөйләр Микәй. Урман аръягындагы ак юллар турындагы уйлар аны урыныннан кузгатты. Инде үзен саклап чыккан кибән өстеннән сикерергә әзер иде. Әмма бая соры йырткыч китеп барган юнәлештән ниндидер авазлар ишетелү аны тыелырга мәҗбүр итте. Кибән ичендәге чыкрая төшкән урынга кирип яшеренергә ашыкты ул. Тавышлар якынайды. Микәйгә таныш авазлар иде бу. Ул алардан курыкмады. Үнә, кибән өстендә, колаклары белән мөгезе күренеп тора дип, чаңгыда килүчеләрнең берсе таяклары белән этенә алга чыкты. Азат иде бу. Аның артыннан Җән Фарман Миңлегаяз куалый, өченчесе аркасына мылтык асканы, Азатның әтисе. Ул чана тартып килә. Кибән төбен өчесе өч яктан урап алган танышлары янына Микәй үз иреге белән төште. Малайларның шатлыклары эчләренә сыймады. Кулларын як-якка ташлап, иртәнге урман кырларны яңгыратып, Азат шатлыгыннан бар көченә кычкырып җибәрде. Микәй исән! Ура! Микәй исән!